с собачьими фекалиями. И тут же рядышком у вас фотографии, которые вы говорите, что сами разместили. Вот, один момент, можно? Где здесь указана дата, когда размещены вот эти фотографии? Нет. Это может фотография размещена быть, там, не знаю, там 1 января 2009 года. Вот эта фотография может быть размещена в 2000 там. Вы нам сейчас сказали, что это скриншот с вашей страницы, что вы узнаете вот эти фотографии. Так, вот эти фотографии у меня были. Я все документирую. Как это оказалось в одном ряду вот с этим? Как вы можете объяснить? Я никак не могу объяснить, я не знаю. Нет вопросов? Значит, тогда откладывается до завтрашнего дня с необходимостью вызова неимеющихся свидетелей каких-то исследований документов. Ничек бәяләр идегез бүгенге утырышны? Мин бер ара уйлаган идем, әллә мин әйтәм бу егетне аклауга таба алып баралармы дигән идем. Аннан соң игътибар беләнрәк карагачтым. Чынлап та бүгенге суд, мин теге менә судларда күп йөргән кеше буларак әйтәм, безнең суд булай ук матур һәм ниндидер гадел формада барганын мин беренче тапкыр күрәм. Чынлап та гадел формада бара. Ни өчен? Гадел формада бара, чөнки җәмгыятьтә ниндидер резонанс тудырды. Аннан соң бу резонанс кына түгел, бу бит инде милләтара, динара низак чыгаруга китерә торган әйбер. Менә мин монда карап торам, урыс малайлары үзләре дә бу әйберне, бу гамәлне акламыйлар, әмма алар үзләренең эшләрен аклыйлар. Янәсе аның сайтына кемдер кергән һәм махсус моны урнаштырган, бу махсус эшләнгән халыкны ике оешманы талаштыру өчен ясалган провокация димәкче булалар. Әмма прокурор бик акыллы алып барды эшне һәм нәтиҗәдә күрдем. Чынлап та егет һәр элементны үзе урнаштырган һәм шул хисаптан бу ямсыз мөселманнарны мыскыл итә торган коллажны да ул урнаштырганы күренә. Карар ничек булыр икән? Мин уйлыйм, монда шартлы рәвештә иректән мәхрүм итү белән генә калырлар дип. Чөнки монда беләсезме нәрсә бар? Монда бит әле толерантлык дигән әйберләр бар һәм башкалар. Бөтенләй дә җәзасыз калдырмаслар икәне күренеп тора инде. Беренчедән Татарстанда урыс кешесен хөкем иттеләр дигән әйбер булмасын өчен хөкем иттеләр, әмма шартлы рәвештә дигән әйбер булар. Чөнки әйтик менә нидә бит әле безнең читада незваный гость хуже татарина дигән өчен әйеме? Теге чакырылмаган кунак татардан да яманрак дигән сүздә бернинди дә мыскыл итү тапмадылар. Россиядә тапмадылар теге якта. Шуңа күрә бу очракта да тапмаслар дип уйлыйм. Бу үзенең һәркемнең безнең бит хәзер кирәк вакытта булай итеп баралар законны, кирәкмәсә икенче төрле итеп баралар. Янәсе әйтергә мөмкиннәр, ну һәр кеше үзенең карашын күрсәтергә мөмкин. Бу Коръәнне дә беркемне дә мыскыл итү түгел. Бу аның шундый карашы. Моны әле теге сәнгать әсәренә чыгарырга мөмкиннәр телиләр икән. Әмма бүген мин карадым, Совет районы суды моннан сәнгать әсәре ясап маташмый. Һәм чынлап та егетнең никадәр генә тырышса да гаебе раслана кебек. Һәм мине бер әйбер менә монда миңа ошамаган әйбер берәү, әгәр дә кеше ясаган икән, җинаят кылган икән, нәрсә дә булса эшләгән икән, ул аның сәяси яки анда ниндидер карашы икән, әйеме милли анда карашы икән, ул аны әйтергә тиеш. Ә монда Шаровның юк, мин эшләмәдем, кемдер кирип ясап куйган дигәне, һәм шул ук вакытта аның үзе ясаганы расланып баруы миндә бераз гына җирәнү хисе уятты. Менә монысы бар. Чынлап та җирәнү хисе бар.